Hazreti Хадиша радиаллаху анха кәрван кайтуын түземсезлек белән көтсә, бигрәк тә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәламне күрергә омтыла иде. Кәрван кайта торган юлдан күзен алмады. Әледән-әле шул якларга карашын төбәде. Ниһаять бер көнне дөя өстенә атланган бер кешенең килүен күрде. Аның өстендә кояш эсселегеннән күләгә булып бер ак болыт килә иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлам атланган дөянең тау төшкәндә алдагы аяклары, тау менгәндә артка аяклары озын булыр иде. Шул рәвешле дөянең аркасы һәр вакыт тигез булып, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәламне мәшәкатьләндермәс иде. Хадиша радиаллаху анха бу мугъҗизаны күргәч, һич шиксез бу Хәбибе Раббил галәминең нәкъ үзедер дип ул көнне шатлыгыннан 10 кул һәм 10 җарияне азат итте. Хезмәтчеләренә буйрып, алар Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәламгә каршы чыктылар. Мәрхәбә, я Мөхәммәд дип дөядән төшерделәр. Яхшы итеп зиннәтләнгән бер урынга утырдылар. Шуннан соң Хәзрәти Хадиша радиаллаху анха пәрдә артыннан гына ул бәхет кояшына: "Хуш килдең, хозурлык белән килдең. Я Мөхәммәд, малыгыздан зарар итмәдегезме?" дигәч, Хәзрәти Расул Әкрам радиаллаху анха аңа: "Әлхәмдүлиллаһ, әл-хәсәнәт би гашрин әмсалихан" дигән кебек, малыбыздан бермә-бер файда алдык дип җавап бирде. Һәм шул арада кәрван белән Мәйсәрә дә кайтып җитте. Хадиша радиаллаху анха Мәйсәрәдән сорады: "Ни күрдең? Мөхәммәдтән ни эшләр, нинди мугъҗизалар күренде?" диде. Мәйсәрә шунда Бахирдан ишеткән сүзләрне һәм сәфәрдә булган вакыйгаларны, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлам белән юлда булган мугъҗизаларны, ягъни әрхасларны берәм-берәм бәян кылды. Чөнки пәйгамбәрлектән әүвәл булган гадәттән тыш хәлләрне әрхас диләр, мугъҗиза димәсләр. Моннан соң Хадиша радиаллаху анха Мәйсәрәне азат итте һәм 1000 мискал көмеш биреп җибәрде. Һәм Хәзрәти Расули Әкрам саллаллаху алейхи ва сәламгә дә билгеләп куелган хактан артык никадәр мал бирде. Хәзрәти Хадиша радиаллаху анханың шулай ук бер җариясе бар иде. Каһармана диләр иде. Хадиша радиаллаху анха аны аулак урынга дәшеп Мөхәммәд янына бар да: "Әйт, минем атама үзеңнең кардәшең Хәмсәне җибәрсеннәр һәм мине яучыласын, шул рәвешле мине хатынлыкка кабул итсен" дип Хәзрәти Расули Әкрам саллаллаху алейхи ва сәлам янына җибәрде. Шуннан соң каһармана Хәзрәти Расуллаһ саллаллаху алейхи ва сәлам янына килде. Хадиша радиаллаху анханың сүзләрен җиткерде. Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлам исә аңа җавап итеп: "Мин фәкыйрмен, ятиммен, ни хәлем бар, ни нәрсәм бар. Хадишаны хатынлыкка сорарга һич лаек түгелмен" дип әйтте. Каһармана аңа: "Хадиша миңа тапшырды һәм әйтте: хисапсыз хәзинәм бар. Атам ни кадәр мал сораса, кайгырмасын, разый булсын, бирермен дисен. Мин үземнең мөлкәтемнән бирермен. Ниһаяте шулдыр. Быелгы сәүдәбездән килгән файданың яртысы китсә китәр, бәлки кимрәге дә җитәр" дип әйтте. Каһарманадан бу җавапны ишеткәч, Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлам Әбу Ләхәб янына килеп, буларны аңа сөйләп бирде. Әбу Ләхәб: "Я Мөхәммәд, бу сине мыскыл итеп әйтелгән сүздер. Синең өчен Хадишаны сорау күккә ашу кебектер" диде. Хәзрәти Расули Әкрам саллаллаху алейхи ва сәлам бик хафаланды, уялудан тиргә батты, йөзенең гөлләре чәчелде. Гатиқа Хәзрәти Расуллаһның бу хәлен күргәч, кардәшләренә әйтте: "Мөхәммәднең кайчанда булса ялган сүз сөйләгәнен күргәнегез булдымы?" "Юк" диделәр. Гатиқа сүзен дәвам итеп: "Инде бу сүзнең дөрестлеген Хадишаның үзеннән сорарга кирәк" дип, тиз арада Хадиша янына китте. Гатиқаны күргәч, Хадиша радиаллаху анха аны гомерендә хөрмәтләмәгән кебек хөрмәтләде. Моннан соң Гатиқа борчылган мәсьәләгә килеп: "Дөрес микән?" диде. Хадиша радиаллаху анха: "Әйе, дөрес. Мин шулай әйттем" диде. "Шулай ук атамнан мине сорасыннар. Ни кадәр мәхер сораса да бирсеннәр. Барчасын үземнең малымнан бирермен. Атам шулай ук үземә ни кадәрлесен сораса да, ансын да бирсеннәр. Ни кадәр кирәк булса, миннән алсыннар, кайгырмасыннар.
Аллаһка шөкер, миндә хәзинә күп дип өстәде. Аннан соң Гатикка кайтты. Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлламның туганнары Әбу Талиб, Хәмзә, Габбас һәм Гакил бер җирдә утырырлар иде. Гатикка алар янына килеп, Хадиша радиллаһу анһадан ишеткән сүзләрне берәм-берәм сөйләде. Вакыйганы аңлатты. Бу сүзләрне ишеткәч, барчасы хәйран булдылар.